вам стыдно за Ильдара в передаче Рублева-Бирюлева, за его поведение? Мне стыдно за Ильдара никак не было, потому что это все было снято по сценарию, как нужно было этой передаче Рублева-Бирюлева. Они на этом раскручиваются, поэтому те, кто за чистую монету все это приняли, честно говоря, мне жалко этих людей, потому что было столько споров, столько ненужных комментариев в наш адрес. К программе Рублева-Бирюлева нужны были конфликты, конфликтные ситуации. Они смогли их на какой-то непонятной почве создать. Во время съемок это было 3 дня. И на самом деле, после того, как мы увидели уже постпродакшн, вот эту передачу, мы были полностью с этим не согласны, но уже на наше мнение никто уже не обращал внимания, поэтому эта передача вышла. В передаче нас представили, что мы с ними не общаемся, мы с ними общаемся, дружим, даже встречаемся, поэтому... Созваниваемся. Да. И тем более там в этой передаче столько всего не показали, что я с детьми там ходила, их водила и в магазины, и в Макдональдс, их кормила. Показали совершенно другие вещи, какие-то непонятные, но полный обман народа, я считаю. Одну только мелочь возьмем. Передачу начали с того, что мы живем в шикарном особняке. На самом деле мы живем в квартире. Они все это подставили, где-то подсняли этот дом, подставили его, что это наш. Ну, уже началось с того, что это неправда. Во-вторых, нас обозвали уразовыми, хотя это Аллаха шукр Ильдар Хакимов, я по паспорту Хакимова. Ну, в общем, полный фарс, так скажем, в который все поверили. Очень жаль. Вот, еще кто-то вот написал, а как именно плохо он отнесся? Повел в ресторан или в спа, он делал то, что делают обычно в жизни. Эта участница показала, что он издевается, но в глубине души, думаю, она мечтает об этом, но каждый счастлив по-своему, ей, может, это и не нужно было для счастья. Или я что-то пропустила, цели нужно уметь ставить, и он в этом прав. Видишь, себя защищают. Ну, на самом деле, те, кто понимает, это... Не тема для разговора. Да, не тема для разговора, и вообще мы слишком долго времени уделили этому. Гастрольга чыгып киткәндә берәр нәрсә килеп чыкканы бармы? Булса ничек дигәннәр. Гомер буе берәр нәрсә килеп чыга инде ул. Астагфирулла. Булганы булды. Сөйлей башласам, очень акырына чыгып булмас. Было ли такое, что вы хотели стать вегетарианцем? Было. Ярты ел ит ашамаганым булды минем. Минем теләгем бар иде, ләкин балык фәлән барыбер ашап тордык инде без. Озак булмады инде дуслар. Барыбер итсез яши алмыйм мин. Берәр ашарга ярамаган әйбер ашасы килгәне булдымы? Инесе язган. Ашарга ярамаган әйбер нәрсә икән. Булды. Минем булмады. Было ли такое, что вы хотели развестись? Сөмбөл язган. Сөмбөл. Инде авыршак булса да, андай. Алай булмасын. Андай үкергә тиеш түгел миңа кылганда. Хочу с вами матурларым. Фото. Фото икән. Хочу с вами матурларым дип укыйм. Фото икән. Пожалуйста, Эльвира, мы всегда рядом. Сиңа үзебезне төшереп җибәрәбез дә шунда ясап куерсың үзеңнең битеңне. Было ли у вас такое, что сон закончился, а вы хотите продолжение? Булды. Синекедә булдымы? Было. Бүтән шәһәргә күченергә уйлаганыгыз булдымы дигән? Булды. Обязательно булды. Игезәк бәбиләр алып кайтасы килгән чаклар булдымы? Булды. Мин һәр вакыт барганда үзегә игезәк булса ярар дип 3 тапкыр бардым. Так, концертка соңга калган чаклар булдымы? Булды. Булды. Ләкин безнең үз теләгебез белән түгел. Һәр вакыт автобус ватылган чакларга туры килде. Шул автобусны искә төшерсәм, как вспомню, как-то честно. Оештыручылар әйтмәгән чаклары булды. Әти концертлар гадәттәгечә 19:00, 18:00 башлана. Алар концертны 4-кә куйганнар, яки безгә әйтмәгәннәр. Шундый чаклар да булган. Юк, сөйләле бер тапкыр ничек без концертка бармый калган. Бер тапкыр без ресторанда ашап утырабыз, Гүзәл белән. Шалтыраталар. Ял көне. Апастан, безнең ял инде. Апастан шалтыраталар. Ничек хәлләрегез? Әйбәтме? Тамамга шөкер.
Ярар, біздің де әйбәт, билетлар сатылып бітті дейді, толды, мына залды күтәбіз дейді, мен айтам, ярар, Алла бұйырса келербіз деймін. Нешек Алла бұйырса келерсіз, сіз бүгін келмейсіз бе дейді, мен айтам, нешек келексің біз бүгін. Сағат 4-те шалтыраталар. Сағат 4 ішінде ол. А концерт сағат 6-да башланырға тиіш. Ондан соң мен айтам, нешек біз бүгін нешек келмейсіз дейді. Мен айтам, соң біз мында Қазанда ресторанда тұрамыз. Да ладно, мен айтам, да ладно. Концерт бүгін бітті, мен айтам, кетәрі мұнан. Шыннан да міне. Шыннан что ли? Шыннан что ли? А біз білмеген біз Администратор бізге дұрыс бұтап айткенлер, біз ертеге деп отырабыз концертна. А концерт оказывается бүгін. Бір тапқыр шундай хәл болды. Аллаға шүкір, тамашашылар бізді кешірділер, ертегісін көшіріп, әлде күн болып анда шулай айтып біз апаста концертны гүрлетіп бердік. Было ли такое, что во время выступления вы упали или споткнулись? Одним словом казус. Болды. Даже айтам қойда екенін, тіләшіде. Ей, достар, бей-бей кетіп барабыз. Бір заман барыбыз да линиядан артқа таба кетіп барабыз да, андан соң алға бұрылып алабыз да, алға бейіп келебіз енді. Шул мезгілде бір заман менің туфлиімнің башы, икенші балақның, шалбар балағымның бұяғына ләккен. Ләкті да мен бетінде қазір атылы алмайым. Алға таба жығылы крейсерский скорость білән барып түштім. Илдар бейіп кетіп бара. Нешесің олды? Жоқ, мен барып тұрам, нәрсәді ұшып кетіп бара сөйлеп. Менің барып тұрап қалдым еді. Нешесің олды? Мен нәктіріп алдым. Бүтін микрофонна бәрін шалтырап келіп түштім. Халықтың тауышы. Деген тауышы іштілі бүтінтігі. Зал білән, өлдейін деп өдеп қойдылар шекелі халық. Мен тұрдым да, бір нәрсе болмай көк, бейіп келдім да, тағын жерлей башладым. Өзімнің мұндан қан, тігінен қан, мұнда синяк. Ну ничего, нормально. Так, концерт вақытында микрофоныңыз сөніп қалғаны болды ма? Әлбәттә болды. Ол техник сәбәпләр арқасында. Микрофон сүнсә дә, ут сүнсә дә, баян қырда жырлай біз рахатланып. Бір заман Илдар ярты сағат жырлағаны болды. Шернушкада. Мен де шунда қошылдым аннан соң. Бірай жерде, магазинда, бірай жерде, деле yazған. Бірай жерде, магазинда, например, Илдарны икенче кіші білән, ләкин ол сізні бұтағанығыз болды ма? Хам ул сөйләп кеткен, менекі болды деп. Менің бір күнігіне болды, достар. Қар вақыттығы телефонға кірдім да енді бір кебітке. Илдар шунда яңағына басып қалған. Мені шулық орында Илдар басып қалды. Қазір кірем деп, ешік төбінен кері әйләніп кірдім де, қарайым, мұнда бір сообщение келген. Қарайым документта, мәйтен бұл документті шулай іштарға керек бетеймі деп келіп сұрадым да, тігі айты, әйе, шулай іштарға керек деп. Қорасам, екінші кіші басып тұра. Мен әйе деп басып тұра. Шуңа көрі болды әлігіні. Гастрольға шығып кеткенде бірәр нәрсәгізні ұнытып қалдырғаныңыз болды ма? Болды. Болды. Бүтін костюмларын ұнытып қалдырған шақларда болды, достар. Алайғына да түгіл. Әлмәттен келіп қайтқан шақлар болды. Әлі ненде тозсыз сұраулар бар. Бар, айын. Илдарның яйса гүзәлінің бір-бірігіз білән талашып, диванда йоқлағаныңыз болды ма? Бұл айырым диван деп айтмақшы болған. Айырым диванда йоқлағаныңыз болды ма? Екі тап. Болды. Бәләкәй шақты әни эшләмә деп кисәтіп қойған ішні эшләгәнегез болды ма? Һәм нинди эшне? Болды. Достар, элек бит инде бәләкәй шақта біз квартирда, фатирда яшәдік. Анда суда юк. Бір нәрсә дә юк бит инде өйдә. Суны һәр вакыт біз ташы идек колонкадан. Үзегез күз алдыгызга китерегез, біз икенче катта яшибез. Менә өйдә су булсын өчен әлбәттә колонкадан бір 200 метр барып, суны каша итеп, алып, кире үйгә керәсе бар. Кичкенә чакларда инде ул. Мин барып шушы колонкага чиләкләп су ташыйдым. Әни кушмый иде, әти кушмый иде. Ярамый, авыр күтәрмә. Миңа бит инде барыбер яхшылык эшлисе килә бит инде өйдә. Барып шушы колонкадан сулар алып кайта идем, интегеп. Алып кайтам, куям. Менә нишләп дип тиргән шаклар булды инде әти яны. Үзем дә уйлап куям, нәрсә кирәк булды микән миңа? Бер кишәник белән генә бар да алып кайт бит инде. Так, 15-16 яшьтә үбешкәнегез булдымы? 15-16. Мин 13-тә үбешкәнем дин. 15-16. Yok, 15-16'da үбешкән мин искә төшерә алмыйм. Мин вообще, по-моему, синең белән генә беренче тапкыр үбештем шикелле.
Кызларыгызның исемен буташтырып әйткәнегез бармы? Бар, әлбәттә. Качактыгы тизеп китәсең. Конкуренция көчле икәнне сизгәне булдымы? Һәм ул берәр ничек иҗатта комачауладымы? Конкуренция бүтән җирдә бар, ул һәм булырга тиеш тә. Конкуренция булмаса, үсеш тә булмый, шуңа күрә булсын да. Конкуренция ул бик яхшыйдыр. Көчле булырга гына ярдәм итә, шуңа күрә. Клиникалардан бахилларда чыгып, урам буйлап барганыгыз булдымы? Булды. Булды. Еще как булды. Йоклаганда лунатик кебек йөргәнегез бармы? Исәнмесез? Сез Шаран районына үпкәләдегезме әллә? 2 ел килмисез уже. Зинхар җавап бирегез дигәннәр. Ангелина язган. Юк инде җаным, Ангелина. Үпкәләдеңме ни син? Без килгәч концерт куярга. Утны сүндереп интектерделәр. 4 тапкыр. Халык та интекте. Утны сүндерәләр дә куялар. Мин теге Илһам Абу Шакиров күп җырлар әйткән идем. Урман ничек шаулар, сүндермәгез утны дип әйтеп җырламакчы булган идем, дуслар. Шуңа күрә үпкәләгән түгел, хәтерлим, Шаранда булды бу хәл. Азакын тапкыр без инде аптыраганнан генераторлар чакыртып, нәрсә эшләтергә әйткән идек. Аллага шөкер эшләп беттек. Бер 15 тапкыр сүндергәннән соң концертны эшләп беттек. Киләбез, Шаранга киләбез. Тамашачы безне көткән җиргә без яратабыз, киләбез. Рәхмәт. Рәхмәт Шаранлыларга бу сорау өчен. Мәктәпкә әти-әниләрегезне чакырганнары бар идеме? Бар иде, мактарга. Илдарның әтисе вообще гомер буе мәктәптә эшләде. Аның вообще постоянно шунда әтисе. Сезнең үзегезнең двойникларыгызны яки сезгә бик каты ошаган кешеләрне очратканыгыз бармы? Мин юк. Юк, миңа киләләр кызлар. Менә мине сезгә ошаган дип әйтәләр дип. Менә мин карыйм да, миңа калганда миңа ошамаган кебек инде, белмим. Төрле кеше төрлечә бит инде. Аннан соң бит фотода ничек төшәсең? Бәлки булай караганда кемдер кемгәдер ошашып калса да, ул әле теге күзләре белән, йөзләре белән, бөтен дөнья белән теге ошаш кешеләр күргәнем булмады әле. Школьные годы как вы учились? Я училась очень хорошо. У меня в конце, в 11 класса, было 2 четверки. У тебя сколько было четверок? 4. Это трудом, бешом. Ну, меня фугин, нормально. Химия, биология, любой сорау дуслар. Мөрәҗәгать итегез. Илдар Равилович всегда ответит на все вопросы. Обморокка төшкәнегез булдымы? Синең вообще обморокка төшкәнең булдымы? Ха, дип. Мин дә хәтерләмим. Булмады. Исәнмесез? Бу сорауда түгелдер бәлкем. Мин сезнең бик күп уеннарыгызны карадым. Сезнең тормыш иптәшегез сез уйнаганда шул хәтле тәмле итеп сукланып, тыңлап, яратып карап утыра сезгә. Сез моны сизәсезме? Сизәм. Менә карап сукланып утыра. Бер видеода гына түгел, бу бөтенесендә дә шулай. Вот мин әйтәм, мәхәббәт бу. Молодцы, алдагы тормышыгызда шулай матур булсын. Гөлшатик Насибулли язган. Гөлшат, рәхмәт җаным. Шундый теге рәхәт булып китте синең бу теге комментарийыңнан. Рәхмәт инде. Безне шулай яратып. Рәхмәт, минем карашларны күреп алып, аңлап, чыннан да шулай Гөлшат. Яратам бит. Сизгәнсең инде менә. Аллам инде. Инде үзен мактасалар инде. Было ли такое, что вы долго не могли придумать сценарий для клипа? Было. Так, бывало ли, что ревновали друг друга к кому-нибудь? Было. Безумно очаровательная искренняя улыбка. Это у меня, что ли? Было. Было. Вы беременны? Ике тапкыр язган. Вы беременны? Минме? Было. 3 раза. Все родились, все нормально. 3 450, 3 340, 3 420. Вы когда-нибудь забывали про день рождения детей? Нет. Нет, никогда. Никогда не было. Что? Это святое. Как вы когда-нибудь выходите из себя? Или вы всегда такая милая и спокойная? Сөйләнмә, Василя. Я всегда спокойная. Я хорошая, я спокойная.
Вот у меня даже карандаш. Сіз менен сұрағыз, менен. У меня даже карандаш Ол өзі білмейді. здесь с собой. Я такая спокойная. Если что, я могу... Спокойно, если что, я могу вот так вот. Карандашом. Нет, ты что, совсем что ли? Я просто возьму карандаш, спокойно запишу твой вопрос. И потом мы его с тобой обсудим хорошенько. Мына дуслар, көріңіз, кім мында спокойный, кім не спокойный. Сіз көресіз бе, көресіз. Мен ғаділдік үшін, дұрыстық үшін. Илдар абай, туған күніңіз турында ұнытқан бар ма? Кстати, мен Илдардың туған күні турында ұнытқаным болды. Yıldan da. Yılda. Vallahi hele специально da. Не шет ұйқын сөйлеп отырам екен уже. Тұрасың, не? Башыт хұрмет жоқ, есен-мұзауы жоқ, құтлау жоқ. Мен шаққаты беремін де, түштен соң біраз жалтыратып құтлай башылай. Йотсыз. Бывало ли такое, что вы, например, что-то делаете, а у вас ощущение, что вы это когда-то уже делали? Бұлан шапылмасын. Ол ғалимлар етелер. Это надолго. Оңяқ білән, соң жақ миінің шындай етеге бірге ішлеуі, арқасында әйтек мына түшті көрген көп боласың, әйме. Шындай ситуация, шындай орындар, шындай ғалимлар шының білән аңлаталар еді. Миға да шой болғаны бар, түшті көрі, сенен жоқ мен битаны үшінші күн түшті көрген едім. Мына шындай әбір болды деп білаған әбірлер бола. Білмеймін, бәлки бұл странный бірдір, но бола. Күйлі біттіңіз ме? Бітті. Аллаха шүкір. Вот у меня такое было. Это коротко. Вы когда-нибудь ссорились? Ну, конечно, ссорились. Ну, кто так не ссорится? Бывает. Мәктәптә укыганда икеле билгесен алганы бар идеме әллә? Было. Было ли, что вы хотели уйти со сцены? Было. Бывало ли такое, что вы спите и видите сон, а на следующий день вы опять его видите только в реальности, а не во сне? Менің шул әйткен не бұл? Сенің Сіздің тыңда. бұна да? Мозг, да? Мозг? Сіздің бұна. Мен де шылай бұлам. Было ли такое, что вы понимали друг друга с первого взгляда? Ну, была не знаю. Видишь, я посмотрела, он сразу понял. Даже Так. без взгляда понимаю. Давай. Было ли такое, что вы не хотели петь? Ну, это понятно. Было ли такое, что вы забывали слова песни? Понятно. Как вы думаете, деньги портят людей? Как ты думаешь? Ну, деньги портят. Кого портят, кого нет? Ну, Деньги бывают разные. Нет. Размер денег бывает разный. Вот именно что. Потом люди бывают разные. Кого-то деньги не портят. Вот, допустим, есть такие люди, которые у них больше денег, они больше людям помогают. А бывает больше денег, они никому не помогают. И вот так. Я считаю, что людей, у которых больше денег и которые больше помогают, должно быть много. Было ли такое, что вы приехали в чужой город и заблудились? Было. Даже мы Италияда жоғалған едім, Рим шаһарында. Ладно, жаным деп қышқырған едім. Мені келіп алдылар. Здравствуйте, Гузель Уразова. А вы умеете играть в каком-нибудь инструменте? Например, я играю на баяне и очень люблю участвовать в конкурсе «Созвездие Йылдызлық». А вы любите петь? Эмилия. Икі яқшы ойнаған инструменті бар. Менің инструмент бірсі фортепиано. Екіншісі... Мұнаға башлана ағалы да. Сен нәрсе? Сен аны өзің турында айтасыңдыр. Сен өзің турында айтып отырасың қа. Жырлаған вақытта жырға кіріп кетіп, сәхнәдә йылаган чаклар булдымы? Әлбәттә. Мин вообще ныкнышка күңелле кеше. Берәр нәрсә искә килеп төшсә, шунда ук җырлап куям. Было ли такое, что у вас, когда вы ходили в Казани по магазинам, вас никто не узнал? Передайте мне привет. Юлия Исламова. Юлия, салям. Бірсілер танымағаны. Бізді танымаған шақлар бик сирек. Не было такого, чтобы никто не узнал. Ну, такого практически не бывает. Нет. Гузель Аскаровна, Исянмисес, к вам такой вопрос. Было ли у вас желание открыть магазин, где продавали вы одежду с вашим именем? Ильдар Абыга вопрос. Было ли у вас желание сделать тату с именем ваших детей или Гузель? О, жаным, прикольно. Открыть магазин. Было и хочу открыть магазин. Алла берса. А у тебя? Как там с этим-то? Тату білән. Тату білән. Бұслар мен тату білән бек тату түгіл. Дегенде татуировка біздің мұсылман динінде тәнге нәрселер жазырға сызырға ярамай деп әйтәләр. Һәм аны күбрәк теге Динге каршы. тегендә булган кешеләр бит инде
тегендә булган кешеләр эшлиләр. Анда керсәләр, бөтен дөньяны тутыралар. Бүгенге көндә әйтеп булмый инде. Яшьләр теге бетә торган була, бит татуировка менә. Бетә торган татуировка булса, аны бәлки эшләргә буладыр. Мәңгелек менә тәңгәне шундай нәрсә эшләр. Ярамый. Мин бик теге өнә бетермим инде. Бу минем шәхсән үземнең мнением. Кемгәдер ошыйдыр бәлки, мин каршы түгел. Балаларның исемнәрен менә Было ли у вас, что вы снимали видео и его случайно удалили? нишләп булмасын. Было. Сезне берәр кеше яки артист хурлаганы бармы? Ну, ишетәсең инде ул. Ничек булмасын инде, дуслар. Біз бит яшибез. Көндә сорау. Менә әле монда ничә сорау гына укыдык. Эшләмәгән кешене берсе дә хурламый да. Әйе. Мәктәптә уку авыр булдымы? Юк, авыр булмады. Миңа калганда. Ул миңа кызыклы һәм мәктәп еллары теге бер матур истәлек булып истә калды. Илдар, гүзәл сезләргә концертлардан соң күз тимиме? Күз тиюдән берәр нәрсә майтарасызмы? Майтарасызмы? Күз тия, дуслар. Күз тиюдән сакланырга әйтәләр, бездә әйтәләр иде. Булавка куярга кадарга киемгә. Ичке киемнең әйләндереп киергә. Андан соң тагын нәрсәләр бармакка менә күк иш күрсәтергә дип әйтәләр. Юк инде, не күк иш күрсәтеп бирмисең бит инде. Астагфир. Юк инде, менә шулай дип. Дуслар, сез аңлагыз бер әйберне. Мәсәлән, артист чыга бит, мәсәлән мин чыктым сәхнәгә. Минем берәр күлмәктә яки берәр колак сыргада ялтыр булса, ул үзе күз явын ала. Шуңа күрә күз тимәсенгә нәрсәгә тагалар берәр нәрсә. Күз шунда төшсен дип, балаларга күз тимәсен дип берәр кая берәр нәрсә элеп куялар. Шуңа күрә мин тырышам менә шул теге берәр ялтыр бер җирдә менә күбрәк ялтыр булса, димәк күз шунда төшә. Шуңа күрә бер дә курыкмыйбыз. Без яхшы кешеләр, шуңа күрә яхшы кешеләрдән күз тимәс дип без тамашачыларны бик хөрмәт итеп яратып чыгыш ясыйбыз. Так, с каким, по вашему мнению, одним из самых лучших моментов в вашей жизни было бы вы могли бы поделиться? Самый лучший момент в жизни – это когда родились наши дети, это я считаю. Было ли у вас такое, что вы идете по улице и вас попросят фотографироваться или взять автограф? Почти каждый день. С удовольствием. Ну, если это удобно, конечно. Концерт вакытында аңыгызны югалтканыгыз булдымы? Когда в Ноябрьск? В ноябре? Ноябрьск. Октябрьдә. Ноябрьдә түгелмени? Октябрь ахырында. Ну, шул ноябрь башлары инде. Было ли у вас волнение, когда вы выходили на сцену? Еще как. Раньше ноги потели, руки потели, сейчас... Да, сейчас такого, конечно, уже не наблюдается. Было ли у вас такое, когда вы пошли на концерт и вам не с кем было оставлять детей? Было. Это, наверное, у всех бывает. Кадерле дуслар, сезнең биргән сорауларыгызга без тулысынча җавап бирдек. Мин уйлыйм, тулысынча дәрәҗәдә алдамыйча, менә сезнең алда ихлас күңелдән бу сорауларга җавап бирдек. Дуслар, минем рәхмәт әйтәсем килә сорау язган кешеләргә. Спасибо всем. Кызык итеп яшик, бер-беребезне хөрмәт итеп яшик. Һәм әлбәттә безнең каналга язылыгыз. Яңа кешеләр булсын, үзегезнең әти-әниләрегезгә сөйләгез. Чөнки безнең белән сезгә һәрвакыт күңелле булачак. Без моны вәгъдә итәбез сезгә. Рәхмәт. Сау булыгыз.